Тапшыруны алга таба дәвам итеп, экраннар алдына Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Хайров Шәүкәт Мясумовын чакырып алам. Бүген 20 февраль көнне ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Гөлфия Исхакованы, кызлары Лилия, Гөлия, кияве Руслан, оныклары Аделина, Радик, Альбина котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле ирем, бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына оныкларыбызны үстереп яшибез. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сыер өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын. Юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Әтиебез безнең горурлык. Һәр кемнең туган йорты, гаиләсе була. Гаилә ул сине яклый, саклый торган бер оя. Бу ояда кеше үзен тыныч, усаллыклардан сакланган итеп тоя. Һәр кемнең тормышы туган йортыннан, гаиләдән башлана. Гаиләдә генә балалар дөрес тәрбия ала. Җир йөзендә иң якын кешеләр әти-әнидер. Әни үзенең назын бирсә, әти һәр яктан терәк булып тора. Әтиләрнең канаты астында үзеңне көчле һәм иркен хис итәсең. Безнең әтиебез дә бик яхшы, олы җанлы, әйбәт әти. Безнең әти-әниебез безне бик яраталар. Biz шатлыгыбызны да, борчуларыбызны да аларга сөйлибез. Алар безне аңларга тырышалар. Безнең гаилә бик тату һәм бәхетле. Әти-әниебез өйдә тынычлык, ярату булсын өчен күп көч куялар. Безне яхшылык белән начарлыкны аера белергә, кешеләр белән уртак тел табарга, тыңлаучан, хезмәт сөючән һәм намуслы булырга өйрәтәләр. Әтиебез үрнәк гаилә башлыгы. Аның кулыннан килмәгән эше дә юк. Кадерлебез, яраткан бабакайыбыз, сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле булып кал. Күңелең күгендә көндә кояш, көндә яз булсын. Әтиебезнең туган көне мин янында булырмын. Табыныңа кайнар чәйне ясап әткәй куярмын. Һәр вакытта күңелем белән мин әтием янәшә. Газизкаем, бәхет татып 100 яшькә кадәр яшә. Сиңа сыкланып карыйбыз, бар яктан үрнәк алып. Котлыйбыз туган көнеңдә йөзеңнән үбеп калып. Хөрмәтле Шәүкәт Мясумович, гаиләгез юллаган бар теләкләргә дә без ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз.